Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә ремонт төзекләндерү эшләре июнь башында старт алды. Бүгенге көндә мәктәп бинасында да, тышкы өлешендә дә ремонт эшләре төгәлләнеп килә. Озакламый мәктәп янәшәсендәге китап скверында беренче укучыларын каршылар. Барлык кабинетларда да мотор иттереп, ишекләребез алыштырылды. Аерым махсус укытучыларга мәдрәфләр эшләнде, столовый кызларыбызга эшләнде. Аннан соң инде медпунктыбыз яңадан мотор җиһазландырды, бүтән шкафлар, ниләр ясалып куелды. Агач эшләре белән конструкциялар ясала, скамейкалар 20-гә якын скамейка ясалды. Аларны шәп мотор иттереп, бүтән каднай группалар ниләр эшләнеп килде. Мәктәп коридоры, спортзал диварларын штукатурлау буяу эшләре тәмамланган. Буяулар гаммасы һәркайда бер төсле булуы белән җәлеп итә. Мәктәп дизайнында бердәм стиль тудыра. Ашханәдә, сыйныф бүлмәләрендә түшәмнәр тигезләү башкарылган. Бүлмә ишекләре затлы, сыйфатлы, яңага алыштырылган. Ремонт эшләрен Ярчалы шәһәреннән Техноресурс төзүчеләр оешмасы алып бара. Здесь мы совершали ремонт по заявке Муслимовского района. Совершили. Отделка у нас была, частичная отделка, замена дверей была, плитки, все тоже произвели, спортзала, покраска, все сделали, капитальный ремонт, замена была витражей, плюс дополнительно еще стадия у нас завершения уже заканчивается. Төзекләндерү эшләре җирле бюджет хисабына үткәрелә. Район җитәкчелеге Габдулла Тукай исемендәге мәктәптә ремонт сыйфаты белән танышты. Төзекләндерү нәтиҗәләре уңай бәя алды. Атна азагына кадәр мәктәптә юу җыештыру эшләре башкарылачак. Светлана Фазылова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.